Дусларым, сіз бұл батыр егітні танисыздар инде. Ғабдулла Тукай әкиетіндегі былтыр була ул. Хәзер бұл батыр егіт турында өр-яңа әкиет тыңлағыз әле. Бір күнне былтыр ерак урманга утынга барырга уйлаган. Жиренкәйне утырганда юлга кузгалган. Ат борынгы заманнардан ук халкыбызның төп ярдәмчесе, тугры дусты булган. Матур итеп бизе бирткән араларны милли бәйрәмебез Сабан туенда да иң төп ярыш атлар чабышы булган. Намалкай! Җырлый бара торгач, аның каршына 3 кыз әкиятендәге төпчек кыз очраган. Бигрәк уңган инде үзе. Ул былтырны милли ризыкларыбыз, тәмле очпышмаклар, чәк белән сыйлаган. Балтар аңа рәхмәт әйтеп, юлын дәвам иткән. Бик озак барган ул, аты да арып киткән. Бераз ял итеп, бер йортка тукталган. Өйгә керсә, анда Камыр батыр дагалар чүкеп утыра икән. Халкыбыз шулай уңган шул безнең. Кулыннан бер эш тә килә. Игенчелек, тимерчелек, сәүдә дисеңме. Камыр батыр аның атына дагалар бүләк иткән. Дага итү, юллык, тынычлык, дуслык символы. Былтыр алга таба юлын дәвам иткән. Бара торгач, зиннәтле патша сарайына килеп чыккан. Патшаның кызы искиткәч гүзәл икән. Озын кара толымлы, бизәкле читекләр, бәбә итәкле күлмәк кигәнде. Былтыр бер күрүдә үк кызга гашык булган. Былтыр белән патша кызы 3 көн, 3 төн бәйрәм иткәннәр. Хәзерге көннәрдә дә алар бик тату, матур гомер кичерәләр. Матур кызлар, батыр уллар үстерәләр ди.